Яхшы жыр театры номинациясы. Гүзел Уразова һәм Илгар Хакимов. Айдар Галимов. Фирдус Тимаев. Yine şarkısında tamam konvert peyda buldu Robert Efendi. Bu yılı nindi matur isim yandırar. Айдар Галимов кына булсын дип уйлаган идем. Айдар Галимов булып чыкты. Çünkü ул сезнең җырны башкара, шулай бит. Көчле алкышлар. Астында Татарстан һәм Башкортстан республикаларының халык артисты Айдар Галимов һәм ул иң яхшы җыр театры номинациясында бүген җиңүче. Мин әлбәттә бик шат Айдарның шушы җиңүен. Мин инде гомерем буе аңа төрле дәрәҗәләр, төрле дипломнар, премиялар тапшырып, менә шушы көнгә килеп җиттем. Ул минем бик күп матур җырларымны җырлады. Аннары ул үзе депутат булгач, ул җырлар кимеде. Мин депутатлыктан киткәч бөтен җырламый башлады. Шуңа да карамастан мин аны хөрмәт итәм һәм яратам. Көчле алкышлар. Татарстанның халык шагыйре тарафыннан Татарстан һәм Башкортстанның халык артисты Айдар Галимовка лайыклы бүләге тапшырылды. Бір-екі сөз айтмайша кетсең дұрыс болмас. Роберт абайдан соң сөйлеу бек жеңіл түгел. Мен келеш заманның бүтін сөздеріне толы бір анализ жасады ол бүгінгі күннің жыр саңғатының тұрышына. Дұрысын айтыра керек. Мен де келешем. Бірсі біліңіне бек келеші бітәсі келмей Роберт абай шанатта мына бұл номинация мен үшін бек қадірлі. Чүнки бұл қызмет, бұл коллектив қызмет. Мен генә бір өзім генә әллә нәрсә, әллә нинди эшләрне айтар алмас идем, әгәр үземнең командам булмаса. Шунда бу тир түгеп һәм җырлап кына түгел, эшләп алган бүләк дип өметләнәм. Роберт абай, рәхмәт. Зур рәхмәт әйтәбез Айдар Галимовка һәм инде чын күңелдән тәбриклибез җиңү белән. Хәзер инде сүзне озакка гына сузмыйча, шундый көчле алкышлар астында Герой ата, Татарстанның һәм Башкортстанның халык артисты Айдар Галимовны чакырырга кирәк. Айдар Галимов көчлерәк итеп, дуслар. Сайрый сары сандуғаш, ерте келген жерге жылы яз болғаш. Миңа болмай тұрған, миңа болмай тұрған, миңа болмай тұрған бір яр болғаш. Миңа болмай тұрған, миңа болмай тұрған, миңа болмай тұрған бір яр болғаш. Шуны көтәм бигрәк ашкыннан, минуты даваның әллә ел кебек. Мәхәббәтем минем, җырланмаган моңлы бер җыр кебек. Мәхәббәтем минем, җырланмаган моңлы бер җыр кебек. Чәчләребез булар ап-ак кар кебек. Мәхәббәтем минем, алыр микән шулай бер җыр кебек. Мәхәббәтем минем, алыр микән шулай бер җыр кебек. Мәхәббәтем минем, алыр микән шулай бер җыр кебек.
Мәхәббәтем минем, калырым икән шулай бер җыр кебек. Мәхәббәтем минем, калырым икән моңлы бер җыр кебек. Калырым икән моңлы бер җыр кебек. Калырым икән моңлы бер җыр кебек. Башкортстанның ва Татарстанның халык артисты, яраткан җырчыбыз Айдар Галимов.